Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. Бүген 1 июнь, шәршәмбе көн. Җәйнең 1 аена да аяк атладык. Аның 1 көне дә бәйрәмнән башлана. 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Барлык балалар да әти-әниле, бәхетле булсыннар дигән теләктә калабыз. Алда исә безне янә бәйрәмнәр көтә, Сабан туйлар. Сабан туй димәктән ул узган атнаны башкалабыз Казаннан башланды. Әлеге матур бәйрәмне безнең Теләче районы үзешчәннәре дә бизәде. Иң матур мизгелләр киләсе видеоматериалда. Узган шимбә көнне Казан шәһәренең Мирный бистәсендәге кайныкта шаулап гөрләп Сабан туе узды. Шүрәле, Суанасы һәм башка безгә таныш әкият персонажлары быелгы милли бәйрәмнең алыштыргысыз геройлары булды. Быелгы Сабан туй бөек шагыйрь Габдулла Тукайга 130 ел тулуга багышланды. Монда теләчәләр әзерләгән җиргә кереп шаккаттым, шундый матур. Беренчедән бөтен теләчә халкын, Казан халкын Сабан туй бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Исәнлек саулык телибез. Монда инде теләчәнең әзерлеге шул кадәр югары дәрәҗәдә, килгән кунаклар бик канәгать китер дип уйлыйм. Тегендә җырлыйлар, монда көрәшәләр, менә балалар гармуннар уйнап тора, шаккатмалы инде. Biz нәрсә үстигендә алмазның сүзләренә кушыламын инде миндә алар ел сайын без инде үзебездә Казан Сабан туенда монда шәһәр Сабан туенда катнашабыз. И аннан катнашкачтан безне Айрат Гыйльванович килеп чакырып кертә инде. Егетләр әйдәс генә бәйрәм күрсәттегез безгә дип малатсаларга халыкны ял иттерә беләләр һәм районыбызга да чакыралар. Анда да кайтабыз без. Күбрәкләп алсак, Теләче районына малатсы. Бәйрәмне тамаша кылырга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм башка бик күп мәртәбәле кунаклар килде. Иң элек республика башлыгы кунаклар бәйрәм майданында тезелеп киткән татар утарларында булды. 11 район үзләренең хас үзенчәлекләре белән таныштырды. Алар арасында районыбыз Теләче дә бар. Сабан туенда Теләче районы үзешчән сәнгать осталарының чыгышында күрү мөмкин иде. Милли бәйрәмебезне күрергә, тамаша кылырга килүчеләр Теләчеләрнең җыр-моңга гашык икәнлекләренә кабат инанды.
Ege Sabantoy. Uyuşturmuşlarga niye? Rahmet olsun şuşa uyuşturganга. Миңа бик теләсе Сабантуй бик ошады. Бик матур бизәлгән. Концертлары бик матур. Рәхмәт аларга шулай матур иттереп, җырлап, биеп күңел ачканнар өчен аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек, тынычлык булсын. Тагын шулай Сабантуйлары күрергә насыйп булсын. Шулай ук бу көнне төрле майданнарда Сабантуйның традицион ярышлары, мавыктыргыч уеннары узды. Килгән кунаклар теләчеләр оештырган уеннарда бик теләп катнашты. Өлкән яшьтәгеләр генә түгел, балалар да спорт ярышларында активлык күрсәтте. Я участвовал в прыжке в мешках и получил браслет. Вот этот. Потом я резал на веревке вещи и получил мыльные пузыри, которые у мамы. И вот здесь вот этот и тоже мыльные пузыри. Да. Мне очень нравится здесь. Татарстан халкын шушы зур бәйрәм белән Сабантуй белән тәбрик итәсем килә. Барысына да исәнлек, саулык, бәхет телим. Мин Теләче районыннан мәйданына килеп катнаштым, Шүлмәк уенында катнаштым. Һәм менә шундый бүләк көттем. Аларга бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык, байлык, тыныч тормыш телим. Рәхмәт. Шуның менән Сабантуй бәйрәме сезгә. Әлбәттә, бик ошый, бик күңелле уеннар, биюләр, җырлар. Рәхмәт барысы өчен дә. Районыбыз элеклектән үзенең данлыклы Теләче базары белән дан тоткан. Сабантуй бәйрәменә килүчеләргә Теләче осталары үзләренең кул эшләрен тәкъдим итте. Мондый ярминкәләрдә еш булырга туры килә. Бу инде беренчесе генә түгел, бик теләп килдем. Менә эшләремне күрсәтәм, мастер-класс бирәм. Менә бу Казан Сабантуенда siz bir gece Telәче районының мустафаларын ике каты булып торасыз, ясаган картиналарны сатасыз. Менә буннан бәйрәм турында әйтә аласыз, Теләчеләр турында. Milli бәйрәмне көтеп алабыз елдагыча. Бик рухланып, күтәренке күңел белән каршы алдык. Менә ниһаять Сабантуй бәйрәмен бәйрәм итәбез бүген. Бәйрәмнәрендә үзем бәйрәм менә сарыкчыннан җырлап шулай бизәкләр. Менә бу үзләрне матур чәчәкләр басулар турында. Оригами инде бу тоже нык яратабыз кул эшләрен инде менә. Нык яратабыз, утырабыз буш вакытны. Менә шушы Сабантуйна дип озак әзерләдегез бу менә буларны. Күп вакыт кирәк булды микән? Күп вакыт кирәк булды. Аны бит ашык-пышык эшләп булмый, аннан матур булып чыкмый ул. Нык әйтеп эшләбез инде, бик яратып менә эшләбез шундый эшләрне. Бу кулъяулыкларга, такталарга махсус чиктегез микән Сабантуйна дип? Махсус чиктек. Үзебезнең милли ниләребез, рәсемнәребез, бизәкләребез югалмасын өчен, киләчәктән киләчәккә күчеп барсын өчен чиктек. Үзебезнең горурлыгыбыз татарларның. Теләче районы елдагыча милли бәйрәмнең бизәкләрен, гореф-гадәтләрен килгән кунакларга күрсәтергә тырышты. Şişme boyu da direk, direksiz çilek, çilek. Eylüş gelip de çilekle çişme su o bize. Eylüş gelip de çilekle çişme su o bize. Сабантуйны бұрынғыдан келген бәйрәмнәрнең берсе, менә без дә бүген Казан шәһәренә килеп, Янбулатта оешкан Умырзая фольклор ансамбле белән Килингә чишмә юлын күрсәтергә дип, шушы Сабантуйга килдек. Үзебезнең авыл
җирлегенә килгәндә, без кичкенә вакыттан бирле авыл җирлегебездә сабан туйлар гөрләп үтеп бара. Һәр сабан туйга авылчысы әзерләнә, бүләкләрен әзерли. Элеккеге вакыттагы кебек бүләкләр җыеп, сабан туйларыбыз бик күңелле үтә. Сабан туе татар эстрада йолдызлары һәм иҗат коллективлары катнашындагы концерт программасы белән дә гөрләде. Халкыбызның иң матур бәйрәме килеп җитте. Мин инде ел сайын шушы мирный бистәсенәге подворьега, безнең тәләшәләр подворьесына киләм. Һәм монда ел сайын ниндидер гел үзгәрешләр. Бу ел менә аеруча ничектер үзенчәлекле итеп бизәгәннәр. Артистларыбыз җырлый. Һәм инде бишендә инде теләчегә кайтам. Үземнең якташларыма барыгызны да бәйрәм белән тәбрик итәм. Тормыш матурлыгына шатланып, бәхетле тормышта яшәргә язсын. Төп мәйданда көрәш кызды. Олысы да кечесе дә батырларны күзәтеп көч биреп торды. Районыбыздан Раил Нургалиев та милли көрәштә катнашып, үз үлчәү авырлыгында җиңүче булды. Шулай ук елдагыча төп мәйданда спорт уеннары да булды. Җитезләр су ташыды, чүлмәк ватты. Җыр музыка сөючеләр үзләре җырлап, биеп күңел ачты. Шунсын да әйтергә кирәк, бүген Сабан туе республика чикләреннән генә чыгып, Россиянең 57 төбәгендә, дөньяның 27 илендә үткәрелә. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. 25 май көнне чыгарылыш сыйныф укучылары өчен мәктәпләрдә соңгы кыңгырау яңгырады. Теләче урта мәктәбендә үткән бәйрәмнән безнең иҗат төркеме әзерләгән видеоматериал. Узган атнада районыбызның барлык мәктәпләрендә дә шатлыклы да, сагышлы да соңгы кыңгырау чыңы яңгырады. Быел барлыгы 88 укучы 11-не, 163-е 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Теләче урта мәктәбендә узган бәйрәм тантанасында районыбыз җитәкчеләре дә катнашып, укучыларга котлау сүзләрен ирештерде. Билгеле, районда Теләче мәктәбе, район мәктәбе һәр вакытта районның йөзе каршы инде ул. Нинди генә тикшерү килмәсен, нинди генә кунак килмәсен, без инде табызда җигреп шушында алып менәбез. Шуның өчен безне матур итеп каршы алганыгыз өчен һәм һәр вакытта да әзер булып торган өчен Теләче урта мәктәбенә район башлыгы Илдус Фатихович Зарипов исеменнән һәм шуның белән бер рәттән димәк бөтен аның башкарма комитеты исеменнән чын күңелдән бик зур рәхмәт сезгә. Соңгы кыңгырау бәйрәмендә сыйныф җитәкчеләре, әти-әниләр барсы да бүген изге теләктә иде. Йөрәк түреннән чыккан җылы сүзләр күзләрдәге яшь тамчылары белән кушыла. Әти-әниләребез, килгән кунаклар алдында рөхсәт итегез сезне бүгенге бәйрәмебез белән котлап китергә. Бүгеннән сезнең өчен яңа тормыш башлана. Мәктәп бусагасын калдырып, тормыш дигезендә сез ирекле кимәләр. Юнәлеш максатларыгыз төрле булыр. Кайсы якка таба йөзсәгез дә, җил давыллар сезне читләп үтсен. Икенче егез, туган мәктәбегез турында онытмагыз. Безнең йөзгә кызыллык китермәгез. Бу көнне Теләче урта мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучылары, үзләренең укыткан укытучылары, әти-әниләр алдында бәйрәм концерты белән чыгыш ясады. Маңсу да шул вакытта куанычлы да бәйрәмдә укучылар кыңгыраулы мәктәп елларын кабат искә алды. Беренче хәреф танырга өйрәткән, белем биргән укытучыларына рәхмәт хисләрен, шигырь юллары, җыр, бию белән җиткерделәр. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Раил Рашидов, Теләче телевидениесе.
Районыбызда бәйгеләр еш оештырыла. Аның чираттагысын Теләче информ мәгълүмат үзәге оештырды. Бөек җиңүнең 71 еллыгы уңаеннан без онытмыйча яшибез дип исемләнгән конкурска йомгак шушы көннәрдә редакциябыз бинасында ясалды. Белгәнегезчә, Бөек җиңүнең 71 еллыгы уңаеннан Теләче информ мәгълүмат үзәге без онытмыйча яшибез дип исемләнгән бәйге игълан иткән иде. Районыбыз мәктәпләрендә укучы балалар редакция почтасына байтак хатлар юллады. Шушы көннәрдә әлеге бәйгегә нәтиҗә дә ясалды. Җиңүче укучыларны, аларның муалlimнәрен Теләче информ мәгълүмат үзәге директоры тәбрик итеп, истәлекле бүләк мактау грамотасы тапшырды. Киләчәктә дә менә Алла бирсә мин өметләнәм. Шушы үзебезнең быел инде Теләчәнең 25 еллыгы менә без яңадан да конкурслар игълан итәбез. Әгәр дә безнең рәсми сайтыбызга кирип карасагыз, анда безнең район оешуга 25 ел уңаеннан фотоконкурс игълан ителгән. Шуңа күрә бездә киләчәктә дә көтеп калабыз менә шу конкурс. Укучылар түгәрәк өстәл артында барган сөйләшү барышында үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Бәйгеләрдә катнашырга яратабыз ди җиңү яулаганнар. Шуннан да конкурсларда катнашырга тырышабыз. Безнең эшебез дә шул бит инде, балаларны язарга өйрәтү, дөрес сөйләргә өйрәтү әдәбият укытучысының төп бурычы. Балалар теләп каршы катнашалар, иң яратып катнашканыбыз үзебезнең район тарафыннан оештырылган менә шушындый бәйге конкурслар, ник дигәндә Теләче газетасын яратып укыйбыз, туганнарыбыз укый, барыбыз бергә укыгач, безнең язмаларыбызның шушы газета битләрендә чыгуы ул безнең өчен икеләтә җаваплы. Шуңа күрә мондый конкурсларда зур җаваплылык тоеп катнашабыз инде. Мин бу конкурста беренче елга катнашмыйм. Мин 4нче класста катнашкан идем. Анда урын алдым, 3нче урын. Мин алга таба да сезнең Теләче информда катнашырга телим. Миңа бик ошый, мин бик кызыксынам. Каримуллина фоягүләпегә барып, мин аларның сугыш вакытындагы чорларындагы булган тормышларын сүрәтләгән идем бер җөмлә белән. Бик тетрәнгеч булган инде. Янәдән Теләче информ мәгълүмат үзәге Теләче районының яңадан торгызылуына 25 ел тулу уңаеннан Теләче тарихы фотоларда исемле фотоконкурс игълан итә. Бәйге шартлары буенча сез үзегезнең гаилә архивында сакланучы Теләче районының тарихын чагылдырган фотоларны җибәрә аласыз. Бу хакта тулырак Теләче информ мәгълүмат үзәге сайтыннан таныша аласыз. Үзара салым акчасына районда байтак эшләр эшләнде. Районыбызның Полевая урамында барлыкка килгән яңа балалар мәйданчыгы шуның ачык мисалы. Соңгы вакытта Теләче авылының Полевая урамы балалар тавышыннан шаугыр килеп тора. Үзара салым акчасына төзелгән балалар мәйданчыгына якын тирә урамнарда яшәүче әти-әниләр дә балаларын алып килә. Күптән кирәк иде, бик уңайлы, матур балалар мәйданчыгы диде әти-әниләр бер тавыштан. Мы, конечно, живем не на этой улице, но сюда приходим часто, потому что это ближайшая площадка, до центра далеко идти. А это очень нравится детям, хорошо. Я сама довольна. Майданчык янына көздән агачлар утыртылып куйды. Хәзер агачлар яшәреп, тирә-якка иян биреп утыра. Таган, карусель, шугыш кебек башка балалар уйнау өчен бирдә җиһазлар урнаштырылган. Сабилар майданчыктан төн караңгылыга иңгәч тә кайтырга ашыкмый. Мин качелләрдән качелләрдә качайтам. Теге карусельдә песокта уйныйм. Син ашыймсың монда? Әйе. Көн саен киләсеңме? Әйе. Элек урамда уйныйдык, безнең урамда уйныйдык. Хәзер монда киләсез инде. Әйе. Элек ана теге площадкада, хәзер монда кызыграк монда кызыграк. Хәзерге вакытта Теләче авылында һәр кешедән 250 сум исәбеннән үзара салым акчасын җыю дәвам итә. Шулай булса да салым акчасын тапшырырга ашыкмаучылар юк түгел. Үзара салым акчасын тизрәк җыеп тапшырганда республика бюджетыннан 4 тапкыр арттырылып бирелә торган дәүләт ярдәмен тизрәк алып булачак. Акча вакытында җыйналса, планга кертелгән эшләр дә тизрәк башкарылачак. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Бүген 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Шул уңайдан Теләченең ял паркында бәйрәм чарасы узды. Бирдә һәр бала үзенең җыр-моңга, биюгә булган осталыкларын күрсәтә алды. Күңелле чаралар, спорт уеннары барысы да сабыйлар өчен иде. Соңыннан барлык сабыйларга да бушлай туңдырма өләшенде. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти, а закат
закаты алые, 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 перебоем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнца не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие. Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые. Нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Hürmetli tamaşaçılarыбыз, шуның белән бүгенге теләше телевидениесенең атна вакыйгалары тапшыру ахырына да якынлашты. Мин сезгә имин кичләр теләп калам һәм сезне бәйрәмнәр, алда көтеләчәк Сабан туйлары белән тәбрик итәсе килә. Сабан туй татар халкының элек-электән килгән милли борынгы бәйрәме. 4 июнь көнне районыбызның барлык авылларында Сабан туйлар гөрләсә, 5 июнь көнне әлеге бәйрәм районыбызда үтәчәк. Димәк, 4 һәм 5 июнь көннәрендә барлык Сабан туйларга да районыбыз халкын, читтә яшәүче милләттәшләребезне дәшеп калабыз. Бәйрәмнәр белән исән-сау торып киләсе очрашуларга кадәр. 17 июня открывается регулярный рейс Казань-Франкфурт на Майне, Казань. Полеты 2 раза в неделю в понедельник и пятницу на Аэробус А320. Акция с добрым хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких» с успехом стартовала в республике. А инициатором выступил генеральный директор компании «Татмедиа» Андрей Кузьмин. Она призвана не только повысить интерес к печатным изданиям, но и увеличить число подписчиков. Первым к акции присоединился министр здравоохранения республики Адель Вафин. В своем плотном графике он нашел время и дошел до одного из почтовых отделений города. Газеты и журналы принципиально выписывает наличные средства. Родителям приятно, а детям в подарок. Акцию «Подпиши родителей, подпиши близких» считает просто необходимой. Для бабушки моей жены, ей 87 лет, она очень активная, она ходит в лес до сих пор, встречается с подругами и читает газеты. Следующим подписку на газеты и журналы оформил депутат Государственной Думы Марат Бариев. Причем сделал это как продвинутый пользователь всемирной паутины, без потери времени и сил. Ну а самый молодой спортивный министр по делам молодежи и спорта Владимир Леонов с удовольствием присоединился к акции в отделении Почты России. Он оформил подписку на журнал «Казань», который увлеченно читает и сам. Владимир Леонов уверен, интернет необходим, но и о печатных изданиях забывать не стоит. Когда ты ее ощущаешь, она читается лучше, запоминается лучше. И я еще раз повторюсь, это и с точки зрения здоровья, даже зрения того же самого, намного полезнее. Призыв поддержать местные газеты и журналы Андрей Кузьмин объясняет тем, что самобытная культура и история Татарстана находит качественное воплощение в местных изданиях, что позволяет сохранить традиции языка и культуры. Известные люди должны в числе первых показать пример жителям столицы и призвать своих зрителей и слушателей к активному участию в акции. Мы очень рады, что акция, которую мы инициировали, набирает обороты, что уже звезды телевидения начали подписывать своих родителей, своих близких. Мы желаем всем, чтобы в эти непростые достаточно времена поддержали своих близких, родственников, родителей. Подписывайтесь на издание Татмедиа, на газеты и журналы на наши. Сегодня это сделали ведущие телеканала «Эфир». Поддержал акцию добрых дел любимый всеми Константин Куранов и красавица Анастасия. Естественно, нужно подписать своих родителей и подарить им такой замечательный журнал, который называется «Казань». Я этот журнал помню еще до своего рождения,
Потому что с Балашовым мы учились на филологическом факультете Казанского университета и были у него на практике со студентами в многотиражке. Я очень рад за Юру, что все у него в порядке, и я не пропускаю ни одного номера. Популярная ведущая прогноза погоды с удовольствием сделала подарок своим родителям, оформила годовую подписку на газету «Казанские ведомости». Ведущие телеканала КЗН Альберт Шейхутдинов и Ирина Лебедева также с радостью поддержали акцию «Подпиши родителей, подпиши близких». Мы также поддержали акцию с хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких». Очень рады, что есть возможность подписаться на детский журнал «Салават Купире». У нас с Альбертом есть дети. И, конечно же, сейчас все в школах изучают татарский язык. С журнала «Салават Купире» это можно сделать еще и очень даже познавательно. Мои дети очень обрадовались, когда узнали, что я их подписал на этот журнал. Ведь здесь очень много интересной информации и конкурсы. Так что, как говорится, следуйте акции. Подпиши родителей. Подпиши близких. Главный редактор журнала Зиля Хуснуддинова рассказала, что прямой цели привлечь новую аудиторию нет. Детский журнал «Салават Купире» нацелен выявить талантливых детей, поощряя их и привлекая для участия в конкурсах. Успеть подписать родителей и близких, тем самым поддержать и саму акцию до 18 июня успел и певец Салават. Народный любимец, по совместительству заботливый сын, подписал своих родителей на полюбившиеся издания. Я очень много подписался, даже несколько штук, почти все журналы. И домой, и детям, и многим детским домам. Что вас подвигнуло, чтобы прийти сюда? Как без этого? Без этого нельзя. Сейчас и так много. Раньше это было как бы правило жизни. Читать, подписываться. В последнее время, я думаю, из-за интернета, из-за телефонов, из-за айфонов мы уже практически разучились читать. Певец был приятно удивлен, что для того, чтобы оформить подписку, не обязательно приходить в почтовое отделение. На портале госуслуг или на сайте Почты России это можно сделать дистанционно до 19 июня. К акции добрых дел в числе первых присоединились Ирина Лебедева и Айрат Мухамедзянов, столица. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. Некоторые рекламщики почему-то надеются перекричать своих конкурентов. Они используют совершенно недопустимую громкость в своей рекламе. Это вызывает дискомфорт у теле- и радиослушателей. Излишне громкая реклама незаконна. Штраф до 500 тысяч рублей.